Ходайның иң бөек бүләкләреннән берсе күңелдә туган моң. Ул бер сүзсез дә күңел төпкелендә яткан яшерен хисләрне җиткерергә, җанда яшәгән олы көчне күрсәтергә, рухның биеклеген ачып бирергә сәләтле. Музыка коралыннан яңгыраган көй аның җанында яшәгән рухның аһәңе ул. Көйгә тавыш яки уен коралы ярдәмендә җан өрергә мөмкин. Һәр уен коралының җаны бар. Бәлки кайсыныңдыр җаны синең җаның белән тәңгәл. Көннәрдән бер көнне кулыңа музыка коралы алып, син аның белән гомерлеккә бер бөтен булып әвереләсең. Мәңгегә. Ул синең яшәү мәгънәң. Ул синең җаның. Ул синең язмышың. Бу синең яшәү рәвешеңә, аның мәгънәсенә әйләнә. Ә кеше йөрәген һәм Язмышың багышлаган нәрсәләрне кадерләми булдыра алмый. Хәерле кич, мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле тамашачылар, асыл карендәшләребез, дуслар! Бүген Халыклар дуслыгы йортына без республикабыз халкы өчен уникаль шәхес, традицион халык иҗатына, этник музыкага гомерен багышлаган зур галимнең 70 яшьлек юбилей кичәсен билгеләргә дип җыелдык. Һәм хәзер тантаналы рәвештә сезнең алкышлар астында юбилярыбызны сәхнәгә чакырасым килә. Каршы алабыз. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе доценты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты, фольклорчы галим Геннадий Михайлович Макаров. Сезнең көчле алкышлар. Хөрмәтле Геннадий Михайловичны матур юбилее белән котларга, күпьеллык нәтиҗәле хезмәтен бәяләргә мәртәбәле кунакларыбыз да килде. Алар арасында Татарстан Республикасы Президент аппаратыннан, шулай ук Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгыннан да вәкилләр бар. Для поздравления на сцену приглашается главный советник аппарата президента Республики Татарстан Шипков Дмитрий Валерьевич. Уважаемый Геннадий Михайлович, готовился говорить чиновничьи слова. Вот. И вот этот фильм, встреча внизу, воспоминания о том, как вы себя ведете при встречах с людьми и вообще на мероприятиях. Вот. Все вылетело из головы. Поэтому хочу искренне, поверьте мне, от лица администрации аппарата президента Республики Татарстан поздравить вас замечательной датой 70-летия. И вижу по вашим глазам, вижу по глазам в этом фильме, вы не остановитесь. Да, вы, это всего лишь маленькая точка, на которую вы пришли, оглянулись по сторонам, и с большущей гурьбой учеников, с большущим багажом своего добра будете следовать дальше, потому что, как говорят, счастье — это не цель, счастье — это путь. И вы по этому пути идете, и я думаю, что будете долго еще этот счастливый свой путь продолжать. Тут маленький подарок, возможно, он нетрадиционный. Вы посмотрите. Это хлеб. Шулай ук тәбрикләү өчен сүз Татарстан Халыклар дуслыгы йорты директоры Шәрипов Ирек Илдус улына. Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләрне саклау ресурс үзәге директоры Мифтахова Алсу Равил кызына һәм Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк директоры Белоусова Людмила Данил кызына бирелә. Рәхим итегез. Я тоже как бы хочу поздравить нетрадиционно. Во-первых, признаться в любви Геннадия Михайловича, потому что это человек, который, ну вот, когда я пришла на свой пост, он первый, кто пришел и заразил меня любовью к традиционной культуре. Когда мы в Татарстане произносим традиционная культура, мы подразумеваем Геннадия Михайловича Макаров. Поэтому большое вам спасибо. Это на самом деле плеяда тех людей, которых вы обучаете и вводите в любовь, ну, любовь прививаете к традиционной культуре. Огромное вам спасибо. Нижайший поклон. Здоровья вам. У вас, ну, большой накопленный опыт, но у нас еще все впереди, да, ведь, Геннадий Михайлович? Да. Поэтому благодарственное письмо хотела вручить вам от нашего центра и небольшие подарочки. Хәерле кич, кадерле дуслар, армысыз, карендәшләр. Здравствуйте, дорогие друзья. Геннадий Михайлович, мин, сез беләсез инде, мин яратып киләм монда. Но любовь у меня не традиционная, традиционная любовь к искусству и к великому человеку. Без еш кына сөйләшәбез. Булган заман, Тукайлар яшәгән, иҗат иткән, Галимҗан Ибраһимовлар, Сара Садыйковалар, Салих Сәйдәшевлар, бөек шәхесләр иҗат иткән. Менә хәзер без яшәп ятабыз. Әмма үтәр күпмедер еллар, безнең чорны да искә алырлар. Әмма менә минем һич шигем юк, безнең чор ул тарихка шулай ук бөек шәхесләр белән язылачак. Һәм Геннадий Михайлович, алар арасында сезнең исемегез булачагына минем һич шигем юк. Ул кешенең, шәхеснең зурлыгыннан тора. Менә тормышта без шат, безнең белән бу чорда Геннадий Михайлович кебек кешеләр яшәүдә. Чөнки аның бүгенге татар тормышында, керәшен тормышында, Россия сәнгате тормышында тоткан урыны шул хәтле зур. Мин әзрәк журналистика белән дә бит инде грешу, шөгыльләнәм. Миннән сораганым бар. Менә ничек ул шулай бүгенге дөньяда сез татар халкының, Татарстан халкының, Россия халкының халкы арасында керәшенне шундый бер сөйкемле сөяккә әверелдердегез. Сез керәшеннән сөйкемле сөяк ясадыгыз. Бүгенге көндә керәшен җырыннан башка бер концерт та узмый. Бүгенге көндә сездән башка бәрмәнчек булмас иде, Артур Владимирович. Сезнең ролегезнең зурлыгын бик нык аңлыйм. Ну, Геннадий Михайловичның роле бик шулай ук зур дип уйлыйм. Сез безнең тормышыбызны ямьләндерәсез. Без эчтән генә, мин еш кына үзем дә керәшен җырларын көйләп йөрим, чөнки ул тормышыбызга, халәтебезгә бик нык килешә. Ходайга рәхмәт, сез шундый зур шәхес бирүебезгә, безнең чорга. Ходайга рәхмәт сезгә саулык, сәламәтлек биргәненә, шундый тирән, зур иҗат тормышы белән яшәвегезгә рәхмәт. Үзегезнең юбилейны Дуслык йортында уздыруыгызга без моның белән бик нык горурланабыз. Һәм без дә мактау хатын да китереп җиткеребез, бүләген дә булдырыбыз. Ну, мин монда килдем рәхәтләнеп тамашачы буларак сезнең белән гомеремнең бу кичен бергә уздырырга дип. Без сезне бик нык яратабыз. Бу традиционно буламы, не традиционно, но яратабыз факт. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, барыгызга да рәхмәт белдерәм шушындый безнең матур кичәгез безгә килгәнегез өчен. Без бу кичәгә бик нык әзерләндек, озак көттек. Монда килгән кешеләр барысы да чын күңелдән, ихлас күңелдән Геннадий Михайловичның иҗатын, аны яратучылар. Һәм менә мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Геннадий Михайлович белән янәшә ничә еллар эшләгәнемә, аның белән таныш булуыма. Бүген журналистлар белән интервью алды, сорадылар. Сез аны ничек беләсез дип. Менә ничек белгәнемне белмим инде, чөнки без аның белән 30 ел инде таныш. Һәм менә шушы 30 ел эчендә без Геннадий Михайлович белән бергә зур проектлар, күп проектлар эшләгән кешеләр. Шуңа күрә безнең җырчы Җәкәүнең коллективының да зур бәхете Геннадий Михайловичның бездә эшләве. Ул күп кырлы шәхес, ул талантлы шәхес. Ул керәшеннәр культурасында, татар традицион культурасында, мөселман культурасында, ул мөнәҗәтләр буенча да Геннадий Михайлович белгеч, керәшен җырулары буенча да Геннадий Михайлович белгеч, борынгы инструментлар буенча да ул белгеч, ул укытучы да. Ул гимназиядә дә укыта, ул консерваториядә дә укыта, культура институтында да укыта, ул безнең белән дә эшли, ул бөтен төрки фестивальләрдә жюри члены, ул китаплар чыгара. Ул уникаль, күпкырлы шәхес. Һәм менә без узган ел үзебезнең Җырчы Җәкәү җортында Геннадий Михайловичның 30, 40, 50 ел экспедицияләр вакытында төшергән фотоларының күргәзмәсен ясадык. Уникаль фотолар. Һәм аның уникаль фотолар гына түгел, аның сандык чемоданнарында. Аның сандык чемоданнарында аның шул 30-40 ел элек җыелган бөтен фольклор байлыгы хәзергә кадәр ята, саклана. Һәм Менә аларны дөньяга чыгару чыгару өчен, аларны китаплар итеп бастыру өчен, зур хезмәтләр итеп чыгару өчен, аларның нәтиҗәсен күрү өчен, менә Ходай сезгә сәламәтлек һәм көч бирсен иде алга таба да эшләргә. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, Геннадий Михайлович ул безнең генератор идей. Ә менә безнең Керәшен оешмасына 15 ел. Без шушы 15 ел эчендә бик зур проектлар башкардык. Бәрмәнчек ансамбленең идея авторы Геннадий Михайлович Макаров. Аның өчен репертуар җыючы, ул репертуарны сәхнәгә чыгаручы Геннадий Михайлович Макаров. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиевның карары белән Бәрмәнчек ансамбле төзелергә дигән сүз чыкканнан соң, 5 ел буена консерваториядә Бәрмәнчек өчен студентлар укытып чыгаручы кеше Геннадий Михайлович Макаров. Һәм бу ансамбльгә Бәрмәнчек дип матур халыкчан исем кушучы да Геннадий Михайлович Макаров. Менә безнең 11 ел инде Туым җондызы фестивале узып бара, яшьләр, балалар фестивале. Аның да идея авторы Геннадий Михайлович Макаров. Аның да Туым җондызы дигән матур исеме Геннадий Михайлович биргән исем. Безнең бу фестиваль инде хәзер 11-12 ел бара һәм ул танылды. Аны республикада беләләр. Шушы еллар эчендә күпме балалар, күпме яшьләр, күпме талантлар үсеп чыкты. Шул ук Айбагыр балалар лагерының да Идея җитәкчесе Геннадий Михайлович Макаров. Безнең Айбагыр лагерена да быел ничә яшь безгә? 15, 15 түгел әле, 13, 14. Шул ук яшьләр белән эшләү буенча да. Менә шушы җырчы Җәкәү җортының концепция хуҗасы да, авторы да Геннадий Михайлович Макаров. Шуңа күрә мин горурланам, менә безнең шундый кешебез булганга, ә без аның командасы. Ул уйлап таба, ә без эшлибез. Бик зур рәхмәт сезгә, Геннадий Михайлович. Менә бергә-бергә шулай матур итеп республикабыз өчен, Россиябез өчен шундый алга таба да эшләргә насыйп булсын. Сәламәтлектән аермасын, бергә-бергә гомергә, Алла бирса. Юбилеегыз белән сезне. Һәм инде менә мин сөйләдем, сөйләдем. Минем бүген поручением бар Геннадий Михайловичны котларга. Республика керәшен оешмасы исеменнән Иван Михайлович безнең командировкада Мәскәүдә, шуңа күрә ул үзенең котлауларын Геннадий Михайлович җиткерде, җиткерде сезгә. Һәм инде менә бу матур букет безгә Иван Михайлович Егоровтан һәм Республика керәшен оешмасыннан кабул итеп. Һәм инде менә монда Монысы да безнең керәшен оешмасыннан Бүләк. Бу Николай Чудотворецның төсе. Ул сезгә булышсын, ул сезне сакласын, ул сезне якласын. Һәм менә тагын сертификат. Менә Ирек Илдус әйтте, бүләкләр килер әле бездән дип. Шуңа күрә менә бу безнең дә киләсе бүләк. Без аны бүгенгә сертификат итеп тапшырабыз. Бу Геннадий Михайловичның портреты. Ул әле кибеп җитмәде. Майлы портрет, шуңа күрә бүген без аның сертификатын тапшырабыз. Кибеп җиткәч үзен тапшырабыз бүләген, Геннадий Михайлович. Бу залда журналистлар, тарихчылар, галимнәр дә утыра. Менә бер фикерне әйтеп үтәсем килә Геннадий Михайловичның тоткан урыны турында. Без Геннадий Михайлович белән очрашкач сөйләшәбез бераз. Мин аңа мондый сорау биргән идем бервакыт. Мин әйтәм, Геннадий Михайлович, сез инде крәшен сәнгатен шундый зур дәрәҗәгә күтәреп, аны популярлаштырып, халыкка җиткердегез, ул шундый бай, матур булып, менә безнең тормышыбызның аерылгысыз бер өлеше булып тора. Ә менә татар халкында тагын берәр кавемнең шундый байлыгы бармы? Менә халыкка таратырдай, яраттырырдай. Геннадий Михайлович әйтә, бар ди, менә мишәрнең шундый байлыгы бар. Әмма ул инде югалып, эреп бара. Ни өчен югалып, эреп бара? Чөнки крәшеннең булды Геннадий Михайловичы бу чорда. Ул аны күтәрде, үстерде, таратты. Крәшенне сөйкемле сөяк итте. Кызганычка каршы, мишәрнең андый Геннадий Михайловичы булмады һәм бүгенге көндә без ул сәнгатьне белмибез, ул таралмады, аны эзләүче, күтәрүче булмады. Шуңа күрә менә чагыштырып карасаң, бер яктан трагедия, бер яктан бәхет. Теге трагедиянең исеме юк, ә сезнең бәхетнең исеме бар, Геннадий Михайлович Макаров. Менә шуны әйтәсем килә. Зур рәхмәт әйтеп, без кунакларыбызны залдагы урыннарына озатабыз. Геннадий Михайлович, сез дә махсус сезнең өчен дип әзерләнгән тамашабызны рәхәтләнеп, залдан утырып карагыз әле. Хөрмәтле тамашачылар, игътибар экранга. Тамбури мы знали, что всего лишь это такой среднеазиатский инструмент. И вдруг татарские поэты конца 18-го, начала 19-го описывают этот инструмент. И выяснилось, что было в истории два вида тамбура. Один багдадский тамбур, другой хорасанский, или по-другому тюркский тамбур. И тогда я, в общем-то, засучив рукава, начал вот, выдолбил и корпус, сделал так, как это было в миниатюрах. И инструмент заиграл, и такой сочный, глубокий звук у этого инструмента. И мне, конечно, я понял, что я попал в точку. Так. Тушь мое обычное рабочее место. Когда есть время, когда есть желание, я вот здесь вот храню свои эти инструменты. Тут ножовка. Это вот у меня будет инструмент, который называется думбра. Думбра это один из самых древних инструментов. И я ее делаю с удовольствием. Она очень хорошо зазвучит в исполнении старинных народных песен. Конечно, некоторые инструменты еще в памяти народной. И вот мне приходилось встречаться с народными музыкантами, которые играют на скрипках, но называют эту скрипку кубызом. И помнят, как их изготавливали, как их технологию. И, конечно, я записывал их рассказы. И такой курай, иногда говорят, это курай башкирский, этот курай татарский, этот курай еще там ногайский. Я с этим совершенно не согласен. Кураи растут в лесу, и какой бы национальности ни был человек, он приходит, ее срезает и начинает играть. И графы с пометкой национальности, такого инструмента нет. Все-таки, когда я долго изучал, присматривался к своим инструментам, я понял, что они практически имеются у всех соседних народов. Ну, еще, конечно, изготовление каждого инструмента, это вот как будто родить ребенка, и, в общем-то, его долго вынашиваешь. И каждую дошечку с любовью строгаешь, пилишь, и в результате с нетерпением ждешь, как же он зазвучит. И когда он звучит красиво, приятно, конечно, доставляет огромную радость и удовольствие. И те инструменты, которые я сам изготовил, я их, конечно, и узнаю из тысячи, и они, мне кажется, звучат лучше, чем все остальные. Риваять, төрки-татар этно-төркеме. Җитәкчесе Руслан Габитов. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле олуг кунаклар. Ниһаять, безгә дә менә шундый катнашу бәхете тиде Риваять төркеме белән. Инде мин үз исемемнән татарлар исеменнән һәм бигрәк тә типтәрләр исеменнән котласым килә Геннадий әфәндене шушындый зур бәйрәмегез белән. Сез чыннан да бик зур юл уздыгыз, бик зур иҗади, галим юлын уздыгыз. Һәм дә без бик бәхетле. Безнең татарыбызның шундый кешесе булуына без бик нык шатбыз. Без бары тик сезгә озын гомер, сәламәтлек телибез. Әле Алла бирса, бергәләп эшләргә насыйп булсын. Бергәләп яңа, яңа, югары-югары үрләргә ирешергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Ә бу алкышлар сезнең өчен. Рәхмәт. Сөйлә, балам. Исеңә төшердеңме? Бу, балам, гади генә көпшә таяк түгел. Урман кырларда, сулы урыннарда үсә торган корган курадан ясалган курайларның да борынгы бабасы моңлы нугай курай бу. Курай үз моңына гына түгел, адәм җаннарын табигать тавышлары белән кушып бергә үрә торган серле телгә дә ия. Курайлардан башка җыру булмас. Җырсыз, моңсыз булсаң, күңелең тулмас. Телсез булсаң, җаның нурга тулмас. Дөньялар тар булыр, иркен булмас. Бигрәк бәләкәй шул әле син. Мин сөйләгәннәрне бераз үскәч аңларсың, мәгънәсенә төшенерсең. Ә хәзергә күзләреңне йомып утыр да курай телен тыңла. Татарстанның атказанган артисты Лена Григорьева. Геннадий Михайловичның бәләкәй чагы Кирилл Спичков. Һәр эштә дә теләктәшләрең, синең белән бер уйда, бер фикердә булучылар, синең юлыңны дәвам итүчеләр булуы мөһим. Геннадий Михайлович бу яклап та бик бәхетле кеше. Үзе кебек үк фольклорга, халык иҗатына гашыйк хезмәттәшләре байтак аның. Әнә шундыйларның берсен хәзер сәхнәгә чакырасым килә. Казан дәүләт мәдәният институты профессоры, педагогия фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Рәшит кызы Еникеева һәм Җомга көн фольклор ансамбле. Сезнең туган көнегездә зикер әйтик түрегездә. Иман нуры йөзегездә, нур балкысын һәрдәм сездә. Нинди теләк телик сезгә, исән саулык телик сезгә. Мөкаддәс Казан җиренә иҗат бәхтен телик сезгә. Мөкаддәс Казан җиренә иҗат бәхтен телик сезгә. Кадерле, бик яраткан Геннадий Михайлович, без сезне туган көнегез белән, юбилеегыз белән котлыйбыз. Безнең яраткан, һәрберебезгә якын булган җан кешебез Геннадий Михайлович, сезнең бай, мул иҗат чишмәгез, озын-озак тормыш юлыгызда һәрвакыт юлдаш булсын. Дорогой Геннадий Михайлович, вы для нас так много значите. Вы положили нашу дорогу, по которой мы идем, и Венера Минихатовна, и я, и уже наши студенты. И очень ценно, что вы занимаетесь культурой кряшен, занимаетесь культурой всех татар, всех этнических групп. И, конечно же, огромный вклад вы внесли в нашу татарскую культуру, связанную с духовной поэзией. Именно с этого и началась наша с вами работа. Первый ансамбль, который мы с вами вместе создавали, «Аккалфак», затем появился ансамбль «Җомга көн». Мы поем все песни, которые вы собирали и нас научили собирать, и водили нас с собой в экспедиции. И, конечно же, очень важно то, что является названием нашего ансамбля. Җомга көн – это связано именно с эпическим с жанром в нашей музыкальной культуре, с иляхи. И хотим, во-первых, подарить вам подарок. Поднимитесь, пожалуйста, к нам. Вот. Вот здесь фотография, Исталик, как мы с вами вместе в экспедиции. Это очень ценные моменты, когда в экспедицию выезжали мы именно с Геннадием Михайловичем. Это были такие мастер-классы, мы учились у него общаться с носителями культуры. И вот как раз Питрәчтә булдык, вот этот фотографию вам дарим на память. Тут и вы, и мы, и совершенно замечательные, аутентичные наши кряшены из деревни Коваль Пестречинского района. И, конечно же, вот чәчәк, да, которые будут расти у вас на подоконнике. И Чынлап та культура институты белән эшләвем, Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты сараенда эшләвем, ул Алсу Рашитовна Еникеева белән бәйле. Безнең уңышлар, ул уртак уңышлар. Әлбәттә, мин үзем генә бу эшләрне башкарып чыга алмас идем, әгәр дә Алсу Рашитовна Еникеева булмаса. Чынлап та, ул бит идея, фән бер хәл, ә аны тормышка ашырырга кирәк. Шуңа күрә сезнең белән эшләвемә мин бик шат. Ул 90 нчы елларда башлап җибәрдек һәм дә татар культурасында бер этап барлыкка килде, яңа бер катлам барлыкка килде, борынгы уен кораллары белән борынгы көйләребезне чыгару. Моңа чаклы тальян, баян гына иде, ә хәзер инде менә шундый төрле музыка кораллары белән уйныйбыз. Монда безнең өлешебез дә булганына, әлбәттә, сөенәбез. Мин сезгә шулай ук рәхмәтлемен. Хәзер сезгә бүләк, Геннадий Михайлович, мөнәҗәт, җомга көн яңгырый. Казан дәүләт мәдәният институтының Җомга көн фольклор ансамбле, җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Алсу Еникеева. Керәшен халкында гөсләдә башлыча хатын-кызлар уйнаган. Кыз бала тууга ук аңа гөслә бүләк иткәннәр. Кияүгә алганда да яшь киленнең аш-суга осталыгы белән беррәттән, гөсләдә уйнау осталыгына да әһәмият бирә торган булганнар. керәшеннәренең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Геннадий Михайлович моннан ун еллар элек тагын бер кешенең күңелендә гөсләгә мәхәббәт уята. Геннадий Михайловичтан гөсләдә уйнау серләренә төшенә, аның аны ясау ысулын өйрәнә һәм инде бүгенге көндә ул үзе дә уен коралы белән виртуозларча эш итә, төрле халыкларга, төрле ансамбльләргә уен коралы ясап бирә. Үзе дә балаларны, яшьләрне гөсләдә уйнарга өйрәтә. Сүзем Татарстанның һәм Марий Эл Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәгъсүмҗанов турында. Гәрәй абый, сәхнәгә рәхим итегез, ул бүген ерак араларны якын итеп Марий Эл Республикасыннан килеп җитте. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин менә бүген бөтен Марий Эл Республикасында яшәүче татарлар исеменнән Геннадий Михайловичка күп итеп сәлам алып килдем. Аны бүген бүгенге юбилее белән чын күңелдән тәбрик итәм. Безнең Марий Республикасында Геннадий Михайловичны белмәгән кеше юктыр дип әйтсәм, дөрес булыр ул. Чөнки инде ничә еллар буе без Геннадий Михайлович белән үзебезнең татар мәдәният үзәгендә бик күп чаралар уздырдык. Ул безгә ел саен безнең уздырган фестиваль, конкурсларда жюри, председатель жюри булып катнашты. Бер дә ген безгә, без сорасак аңар, ул безгә отказ бирми ди. Йөгереп килә ди дип әйтсәм дә була. Менә бүген Марий Элда Геннадий Михайловичны белмәгән кеше юк дип әйттем. Шуның өчен дә менә хәзер мин безнең мәдәният министрының бу поручениесен үтәп китәсем килә. Министерство культуры, печати и по делам национальности Республики Марий Эл награждает почетной грамотой Макарова Геннадия Михайловича за вклад в развитие татарской культуры, многолетнее сотрудничество и в связи с 70-летием со дня рождения. Министр культуры Константин Анатольевич Иванов. Кечкенә генә бүләк. Без һаман барыбыз да мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр чәй эчәргә яратабыз. Сезгә кечкенә генә бүләк. И мондый Марий кызы тагын. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та без Марий Эл белән Удмуртия Республикасы, Чувашия Республикасы белән дә хезмәттәшлек итәбез. Марий Республикасыннан шушындый матур почет грамотасы алу минем өчен бик зур дәрәҗә. Рәхмәт. Тапшырырсыз минем исемнән культура министрлыгына, бөтен халык иҗатын сөючеләргә. Мин менә инде хәзер марийча да укып китәсем булам. Аңласагыз, бик әйбәт булыр иде. Почетная грамота, шәп кәгазь. Награждается Макаров Геннадий Михайлович савапландырылтыш. Саваплы эш эшләгән ди. Менә шулай аңларга була инде, без бик якын, телләребез ошаш, күңелләребез шулай ук бер юнәлештә атлыйбыз. Рәхмәт аларга, безнең туганнарга, безнең күршеләргә. Ну, хәзер Геннадий Михайлович сезгә музыкаль бүләк. Кадерле дуслар, берничә ел элек Геннадий Михайлович миңа бер җыр күрсәткән иде, менә Гәрәй шушы җырны кара әле дип, бу керәшен халкының Микулай на Тукай дигән җыры. Гөслә турысында бер генә сүз, каян бар бу шөгыльләнә башладым, бу гөслә белән Геннадий Михайлович берничә гөсләне ясап бирде. Аның гөсләсендә уйнарга өйрәндем. Хәзер үзем ясап гөсләләрне ясыйм инде. Аңар бик зур рәхмәтем бар минем. Сагынам сезне, сагынам сезне, Натукай. Эй, ясыл кошымнай. Кичен дә, көндезен дә сандугач баласы. Кичен дә, көндезен дә сандугач баласы. Сикереп төштем чишмәләргә, Натукай. Эй, ясыл кошымнай. Чишмә суы сайдыр дип сандугач баласы. Чишмә суы сайдыр дип сандугач баласы. Әйдә чыгыйк сахраларга, Натукай. Эй, ясыл кошымнай. Чәчәк алыйк гөл өчен, сандугач баласы. Чәчәк алыйк гөл өчен, сандугач баласы. Сагынам сезне, сагынам сезне, Натукай. Эй, ясыл кошымнай. Кичен дә, көндезен дә сандугач баласы. Кичен дә, көндезен дә сандугач баласы. Татарстан һәм Марий Эл республикаларының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Максимҗанов. Әлеге уен коралында уйнаганда үләннәр шавын, инешләр челтерәвен, кошлар сайравын, тояк тавышларын ишетергә мөмкин. Бары ике кыл ярдәмендә гади халыкның бар шатлык-борчуларын җиткерергә була. Бу уен коралында халык җаны яши диләр. Геннадий Михайловичның шәкертләре, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең Бәрәкәт борынгы уен кораллары ансамбле. Котлау өчен бәйрәм сәхнәсенә Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе профессоры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Хәбибуллин Сәгыйть Мулланур улын чакырабыз. Рәхим итегез! Җәмәгать, күңелем шулхәтле тулы, бик күп сөйләсе килә, озакка сузсам, теге мине өстерәп чыгарырсыз сәхнәдән. Менә халык, без Геннадий Михайлович белән инде бер 30-40 ел элек беләбез, таныш. Әле менә монда залда утырганда бер шундый безнең авылда менә беренче җизнәй бар иде. Алар Ижевск шәһәренә күчкәчтен, көн саен заводка эшкә бара икән безнең җизнәй. Әби әйтә инде, син нәрсә син көн саен йөрисең, җирән, бүген заводка барма. Чудак син! Син нәрсә беләсең? Мин бармасам, заводны ябалар бит, беләсеңме, юкмы? Шуңа күрә, менә әгәр дә мәгәр кайда гына Геннадий Михайлович эшләмәсә, име, консерватория дисеңме, мәдәният институты һәм менә башка җирдә, ул булмаса, аларны җабарга кирәк. Минемчә, шундый фикердә йөрим. Чөнки ул безнең менә, беләсезме, 30-40 ел элек, менә мин хәзер искә төшерәм, Геннадий Михайлович белә, без бәхәсләшәбез. Күп кенә псевдогалимнәр нәрсә диләр? Әй, нәрсә ул Геннадий уйлап чыгарган, андый уен кораллары татарда булмаган. Хәзер бәхәсләр. Ул анда әллә каян чыгаралар. Хәзер менә шул хәтле ул дәлилләр китереп эшләде, эшли, эшләячәк тә Алла бирсә. Хәзер бөтенесе тындылар. Бөтенесе хәзер аңа авызын ачып теге шаккатып торалар. Беләсезме, ул бит бик зур, бик зур нәрсә. Менә аннан соң без Геннадий Михайлович белән бөтен Россияне әйләнеп чыктык, теге түгәрәк уен фестивале белән. Менә кая гына барасың, әйме? Геннадийны менә бер генә кеше түгел, көтүе белән теге бар бит әле зәңгәр шәлдә шул, көтүе белән көтүе белән киләләр дә, бөтенесе кочаклап, уже аларның иң якын дуслары. Кая гына барсаң да, аның белмәгәне юк. Төрек илләренә, Урта Азиягә барасың, Турциягә барасың, кая гына барсалар, бөтенесе әйтә, анда Геннадий Михайлович, аңа сәлам әйтегез. Беләсезме, менә хәзер ул безнең Россиядә татар һәм керәшен халык иҗатын белгечләрнең иң зурысы, иң яхшысы. Менә еллар узыр, Ирек Илдус дөрес әйтте. Менә бит Гәрәй дә әйтте, Марида беләләр, кая гына барсаң да, башка бер кешене дә искә алмыйлар, Геннадийны искә алалар. Ул яшәячәк, ул беләсезме, миңа дөрес кирәк булса, тере вакытында һәйкәл куйдырып, ул гений, аңа рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки ул безнең онытылган, югалган халык җәүһәрләребезне кайтарды. Менә думбраны бит 30-40 ел или мөнәҗәтләрне. Аның турында әйтә башласаң, судка утыртырлар иде син милләтче диеп, әле совет вакытында. Ә хәзер аны хуплыйлар. Без сиңа яратабыз сине, горурланабыз синең белән. Мәңге яшә һәм беркайчан да туктама. Бу инде теге традицион, менә бу безнең бүләгебез консерваториядән. Без, так что, Геннадий, без сезнең белән гомер буе яшәрбез и шулай һәйкәл куйганчы сине һәйкәл ачуда яшәрбез. Мин дә Сәгыйть Муллануровичка үземнең рәхмәтемне белдерәм. Ул шуның кадәрле позитив кеше. Чын әйткәндә, Сәгыйть Мулланурович, мин гомер буе сездән үрнәк алып яшәдем. Ә без сездән яшибез. Менә шулай. Бик зур рәхмәт сезгә, залдагы урыныгызга рәхим итегез. Ә хәзер инде сәхнәдә Геннадий Михайловичның тагын бер сәләтле шәкертләренең берсе, удмурт җегете Павел Александров. Рәхим итеп каршы алыгыз. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, туган көнебез белән котлыйм. Сәламәтлек телим. Сиськотлетлы тазалык, шутбур, один с конё сужады. Я один из студентов Геннадия Михайловича. И к своему стыду, в момент, когда я только переехал в Казань, я представления не имел, что из себя представляет культура кряшен. Но теперь, благодаря Геннадию Михайловичу, когда люди обсуждают какие-то с новости иностранного характера, обсуждают Францию, говорят там Фершампенуаз, Кассель, Париж. Я в первую очередь, Геннадий Михайлович, вспоминаю культуру нагайбака в Челябинской области. И это все благодаря вам. Я бы хотел вас пригласить на сцену. Я вам подготовил небольшой презент. Тут все самое полезное со своего огорода. Клубника, цикорий и много-много всего. Я хочу Павлу сказать действительно спасибо за такие добрые слова. Но я хочу еще тут же сказать, что мы с Павлом родились в один день. И притом не в простой день, а в день Науруза. Он тоже родился 21 марта и такой же любитель народного искусства. Я для вас исполню песню, песню-балладу, так она определена в удмуртской культуре. Это известный всем в тюркской культуре саксук баит. И когда я был студентом, в экспедиции я нашел вот эту песню, причем она в нескольких деревнях, и бабушки ее пели многоголосно и говорили, это одна из самых наших любимых песен, она очень поучительная. В ней раскрывается история того, что при любом обстоятельстве нужно прислушиваться слов родителей, потому что гнев родителей может непослушных детей обратить в журавлей. Вот как раз-таки об этом песне. И что самое интересное, эта песня не встречается ни у одной из групп удмуртов, только в Бавлинском районе. И опять-таки Геннадий Михайлович вдохнул в нее новую жизнь, он познакомил меня с таким прекрасным инструментом, как домбра, обучил играть на ней. И я дарю вам эту песню. Ай, турьос, турьос, котям шкода. Ай, турьос, турьос, котям не шкода. Анайла салама вера ледява. Анайла салама вера ледява. Дяжено пумая на тюдя кашеты. Дяжено пумая на тюдя кашеты. Анай мюзмака замедушко зява. Анай мюзмака замедушко зява. Павел Александров, афәрин. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сәхнәгә чыгачак ансамбль һәм аның сәнгать җитәкчесе белән Геннадий Михайловичны тыгыз иҗат эшчәнлеге бәйли. Керәшен җыруларын, гореф-гадәтләрен барлап, 5 телевизион концерт төшерә, аудио җыентыклар эшли алар. Ансамбльнең репертуар җыентыкларын чыгаруда һәм әсәр буенча белгеч киңәшләре һәм тәкъдимнәре белән Геннадий Михайлович Макаров зур ярдәм күрсәтә. Ансамбль артистларын думбрада һәм башка халык уен коралларында уйнау серләрен ача. Сәхнәдә Сәлам фольклор ансамбле һәм җитәкчесе Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтова. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле юбиляр Геннадий Михайлович, сез кая? Килегез инде, пожалуйста. Геннадий Михайлович белән без 2006 елларны безнең Сәлам фольклор ансамбле Казан федераль университеты каршысында оешкан иде. Шуннан бирле без иҗат уңышлары белән бер һаман да бүгенгә кадәр дуслыкта торабыз. Казан федераль университеты да инде үзегез беләсез, музыка факультеты бүгенге көндә юкка чыкты. Шуңа күрә безне инде Людмила Даниловна һәм Геннадий Михайлович үз куен асларына алдылар. Без инде менә бүгенге көндә шулай матур итеп безнең фольклор ансамблебез югалмады. Бүгенге көндә ул яши бирә һәм иҗат итә бирә. Хәзер генә яңгыраган җыр, бу минем авылның җыры. Минем әби шушы җырны җырлап, минем бабайны герман сугышка озаткан булган. Һәм, әлбәттә, Геннадий Михайлович белән без бик күп җырлар иҗат иттек, әйтеп үттеләр инде, фильмнар төшердек, клиплар төшердек, шулай ук аудиодисклар чыгардык. Иң беренче җырлаган җырлар безнең Геннадий Михайлович безгә бирде. Чөнки аның искиткеч матур җырлары, ул менә бөртекләп җыйган экспедицияләрдә бөтен дөнья буйлап искиткеч матур җырларны ул безгә беренче башкаручылар булып без ул ансамбльләрне аудиозаписька яздык, шулай ук телевидениегә яздык. Алар безнең Париж көе, алар безнең Кабал көе, Кубызчылар, Сөйгән җыр, Сандугач сайрыйдыр, искиткеч, менә аны атып бетерергә түгел, чөнки алар бик күп ул җырлар. Геннадий Михайлович искиткеч фольклорист, искиткеч кеше, искиткеч халкы, халык, халыкчан, халыкны ярата торган фольклорист. Галим дип әйтәсем килә. Безгә аның белән шуның хәтле искиткеч, менә беләсез, бүгенге көндә менә шушы домраларны ул безне өйрәтә. Чөнки әле безне кубызны да өйрәтәчәк. Шулай бит? Бөтен инструментларда без, без бүген матур иттереп яңгыратабыз. Ошадымы соң сезгә? Шулай менә Людмила Данилова бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безгә инде инструментлар алдылар. Искиткеч менә күреп торасыз, без инде югалмыйбыз, безнең фольклорыбыз яши. Алга таба без әле тагын да күбрәк матур-матур җырларны тудырырбыз, Алла бирсә, Геннадий Михайлович белән. Геннадий Михайлович, сезгә исәнлек саулык, бәхет, шатлыклар, сәламәтлек, һаман да тагын 100 ел яшәп, безнең белән шулай безне өйрәтеп, үзең белән аерып, безне ияртеп бар инде, пожалуйста. Рәхмәт сиңа бик зур. Без сине бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз, рәхмәт. Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисты Лидия Әхмәтова һәм Сәлам фольклор ансамбле. Бер тапкыр ишетсәң, аны беркайчан да башка аваз белән бутамыйсың. Аннан көчле давыл рухы бөркелә. Кайчак үкенечле, кайчак шомлы, агач шавы, тимер шыгырдавы. Шушы авазлар бер-берсен алыштырып, гаҗәеп сихри серле моң тудыра. Анда теләсә кем уйный алмый. Бары нык холыклы, көчле рухлылар гына. Чын күңелдән тәбриклибез, Геннадий Михайлович. Алпар төркем исеменнән рәхмәт сезгә. Сезгә саулык, сәламәтлек. Һәм инде без кабатдан баштан җырны багышлыйбыз сезгә. Бергәләп җырларбыз. Алла бирсә, кабатдан баштан башласак. Катарак куйсагыз. Дуслар, алкышлагыз, көтәбез. Мısız дуслар, Сәламлисез не албар. Я Аллах, Sübhanallah, Ya Allah, Sübhanallah. Sağlık bilsin şıkıda, sağlık bilsin şıkıda. Ey müellimiz usta, 40 yıllar bilsin sizge fıda. Ey müellimiz usta, Zurşi göküteli onlar. Kardeşler biz dostlar, biz sizin okuşular. Sen işe yol açtınız, medeniyet turguzdunuz, medeniyet turguzdunuz, medeniyet turguzdunuz. Ey müellimiz usta, sağlıklar bilsin sizge Xuda. Ey müellimiz usta, ming ming rahmetler sizge usta. Геннадий Михайлович, сезгә безнең мәхәббәтне әйтеп бетергесез. Сез беләсез, күпме авырлыклар күрелде, күпме эшләр эшләнде. Менә бу концерт ул сезнең нәтиҗәгез. Без сезгә бик рәхмәтлебез. Мондагы барчабыз сезне бик ярата. Шәхсән менә бу төркемнең дә нәтиҗәсе сез. Чөнки бу елдан артык без бергә эшләп киләбез, сездән өйрәндек. Сезнең белән күп кенә фестивальләргә йөрдек. Һәм инде сезгә шундый кечкенә генә бүләк бирәсебез килә. Бу безнең милли кубыз. Алкышларыгызга. Сезне юбилей белән тәбриклибез. Кабат остазлар белән дәвам итәргә насыйп булсын, эшләр эшләргә насыйп булсын. Алла бирсә, зур-зур нәтиҗәләргә ирешергә насыйп булсын. Сезгә чын күңелдән рәхмәт. Сезне тәбриклибез. Ey müellimiz usta, 40 yıllar bilsin sizge Xuda. Ey müellimiz usta, ming ming rahmetler sizge usta. Баш иябез, Геннадий Михайлович, зур рәхмәтләр сезгә. Алпар татар этно төркеме, җитәкчесе Алмаз Әсхәдуллин. Шулай ук безнең остазлардан тәбрикли Җәлил Вилданов, күп кенә уен коралларын ясаучы. Аны да үзенә сүз әйтәбез, сүз бирәбез. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, мин сезне ничек дип әйтим, бер-ике өч ел гына беләм башлавыма, чөнки мин музыкаль инструментлар белән бик эшләгән булмады. Үземнең улым менә Фәнил музыка уен коралларында уйный башлаганнан бирле мин сезнең Думбраларга, инструментларга карап, сезнеке кебек инструментлар ясый башладым. Әкертен генә, менә бер-ике өч ел, Аллага шөкер, сезнең сезгә зур рәхмәтемне белдерәм. Сезнең инструментлар белән танышуыма, исәнлек-саулык сезгә, тазалык, тагын да безне шундый матур Эшләрегез белән куандырып, шатландырып торсагыз, без бик зур рәхмәт булыр идек. Сезгә кечкенә генә бүләк. Бу ни, безнең якка хас булмаган флейта пимак дип атала. Төньяк Америка уен коралы бу. Аның үзенең тавышы да чыга. Татар көйләрен дә әзрәк уйнарга була. Ну, безнең курайларга җитми, конечно. Ну, бер нәрсә эшләтеп булмый. Аларның шундый пимак дип атала торган уен кораллары бар. Мин аны менә шундый формада тал агачыннан матур иттереп эшләдем. Сезгә бер улым белән сезгә бер бүләк булыр. Рәхмәт бик зур бүләк өчен. Мин мин икеләтә шатмын. Чөнки менә инде безнең уен кораллары ясаучылар да әкренләп сәхнәгә чыга. Алдагы көндә шулай ук менә эшегезне дәвам итәргә, халыкны сөендерергә. Инде фән дә булды, әзрәк уйный да беләбез. Уен кораллары юк. Күбрәк уен кораллары ясарга булсын сезгә. Рәхмәт. Америкага барып кайткан шикелле булды. Зур рәхмәт сезгә. Геннадий Михайлович, мин сезне сәхнәдә калуыгызны үтенер идем. Һәм хәзер тагын котлау өчен сәхнәгә сез озак еллар хезмәт куйган институтларның вәкилләрен чакырасым килә. Сәхнәгә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тасвири һәм декоратив-гамәли сәнгать бүлеге җитәкчесе, сәнгать фәннәре докторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Солтанова Рауза Рифкать кызын һәм шулай ук Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының фән буенча директор урынбасары, педагогия фәннәре кандидаты Гыйбатдинов Марат Мингали улын һәм инде шулай ук Татарстан Республикасы Композиторлар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның атказанган артисты Илнар Илдар улы Фәйзетдиновны чакырам, сәхнәгә рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар! Геннадий Михайлович, безгә шундый зур бәйрәм. Сезнең юбилеегыз чынлап торып та зур вакыйга. Безнең менә һәрбер чыгыш ясаган, сәхнәгә менгән шәхес Безнең үзебезнеке, диде. Безнең Галимҗан Ибраев исемендәге Тел һәм әдәбият сәнгать институты да Геннадий Михайловичны үзебезнеке, ди. Һәм ул үзебезнеке булып кала да. Чөнки ул үзенең хезмәт юлын, сәнгатькә зур юлын ул безнең институтта башлаган. Казан педагогия институтын бетергәннән соң ул 84 нче елда сәнгать бүлегенә килә. 25 ел ул безнең институтта хезмәт итә. Бездә диссертация яклый. Шул диссертация нигезендә китаплар бастыра. Сез күрдегез, күргәзмәдә аның русча да, татарча да саллы-саллы фәнни хезмәтләре, бик күп мәкаләләр ул авторы. Аны бөтен Рәсәй белә, аны төрки дөнья белә. Геннадий Михайлович, Безнең институтта ул саны юк инде ул экспедицияләрнең. Аңа бит музыка җене кагылган. Шуңа күрә дә без, мин үзем сәнгать бүлегендә эшли башлагач, Геннадий Михайлович белән танышканнан соң инде түзә алмадым, элеккеге мандолинаны оныткан идем, домбрасын миңа юбилейга бүләк иткәннән соң, без этнофутуристик фестивальләрдә аның белән чыгышлар ясадык. Төрекмәнстанда театр фестивалендә әле актерлар белән сәхнәгә чыгарга да туры килде Геннадий Михайлович. Аннан Геннадий Михайлович безнең юбилейда үтә торган кичәләрдә һәрвакытта да сез Думбрада мин шул дәфне дә алдым бит әле. Аның истәлеге итеп сез менә бит инде сәхнә кешесе. Нинди генә костюмнарны күрмәдек, ә менә бу костюм белән булганын әле сез күрмәдегез. Бәлкем киләчәктә ул портретта булыр. Мин шулай ук рәссамнар берлегендә аны әйтермен. Бу сезгә шулай ук берәр березнең бер Чыгыш ясауның истәлеге булып калыр. Геннадий Михайлович күпме генә экспедицияләрдә булмады. Ул җыйган байлык, искитмәле байлык, аны билгеле зур саллы тагын монографияләр итеп чыгарырга кирәк. Әле бүген күргән менә күргәзмәдәге аның фоторәсемнәре, әле сүз фоторәссам да икән. Алар шулкадәр камил, алар шулкадәр зәвыклы, алар үзе бер дөнья. Аларга инде 50 ел, 70 нче елларда бу исламиларны беренче мәртәбә күрәм. Мин инде үземнең бурычым итеп дип саныйм, сәнгать белгечләре алар турында тәфсилләп язып, без аны альбом итеп чыгарырбыз дип өметләнәбез. Сезнең билгеле комментарийлар белән. Геннадий Михайловичны күрдегез күпме, аның ул бит әле бик сирәк профессия вәкиле, ул этномузыковед. Республикада шундый безнең сәнгать белгечләре бармы икән? Музыка өлкәсендә ул бөтен дөньяны барлап, татар дөньясын гына түгел, бөтен төрки дөньяны барлап йөри һәм аларын ул киштәдә калмый, ул аның тузанда да ятмый язган әйберләре. Алар һәрберсе дә педагогикада кулланыла, алар практик кулланышта. Төрле вәкилләр өчен, төрле яшьтәгеләр өчен, кечесеннән алып зурысына кадәр музыкантларның һәммәсенә ул зур әсбап. Һәм шул вакытта педагог та. Әле тагын бүген күрдек, мин инде уйлыйм хәзер сәнгать, сәнгать, рәссамнар берлегендә миңа ул мәсьәләне күтәрергә кирәк, сезгә үзегезгә зур остаханә кирәк, чөнки безнең инде Бүгенге көндә музыка инструментлары ясаучы осталарыбыз да бар. Геннадий Михайлович ул осталарның да остасы. Геннадий Михайлович, бу миңа калса бик зур проблема, ул Сравилевны китәргә өлгерде. Миңа калса, остаханә сезгә кирәк. Ул өйдә, өйдә генә хәзер эшләп ятып булмас инде. Геннадий Михайлович, сез минем белән килешерсез дип уйлыйм. Геннадий Михайловичны без академия, Фәннәр академиясе исеменнән котлап, рәхмәт хаты белән бүләклибез. Һәм бик зур рәхмәт сезгә. КАМАЗда эшләсәм, билгеле, сезгә экспедицияләр йөрү өчен мин автобус бүләк иткән булыр идем, Геннадий Михайлович. Түбән Каманың шин заводында булсам, аның тәгәрмәчләрен биреп торыр идем ел саен. Алмаз холдинг табылсам, сезгә сәхнәдә чыгыш ясар өчен матур-матур зәркән эшләнмәләре булган пута бүләк итәр идем. Мин инде сәнгать белгече булгач, сезгә үзегезнең якташыгыз, Татарстанның халык рәссамы Александр Александрович Петровның картинасын бүләк итәм. Сезне ул үзегезнең әниегезне искә төшереп торыр һәрвакытта да. Һәм шул вакытта безнең шушы матур кичәнең бер истәлеге дә булыр дип уйлыйм. Геннадий Михайлович, башта рәсми вазыйфаны башкарыйм. Бездә дә бер кечкенә генә шәп кәгазь бар. Почетной грамотой Института истории награждается Макаров Геннадий Михайлович за многолетний труд по изучению и популяризации истории культурного наследия народов Республики Татарстан, директор, академик Салихов. Әйтмичә булмый, чыннан да бүген инде күп мәртәбә әйттеләр, Геннадий Михайлович уникаль шәхес. Менә без сокланып әйтәбез, Европада Ренессанс шәхесе булган, күпкырлы. Безнең борынгы галимнәребез, алар имам да булган, фән кешеләре дә булган, дин әһелләре дә булган, китап та язганнар, шигырь дә язганнар, коралларда да язганнар. Ә менә бит безнең арабызда, безнең алдыбызда нәкъ менә шундый уникаль шәхес. Һәм инде һичшиксез безнең тарихчылар да, этнографлар да, педагоглар да сезне үзебезнеке дип саныйлар. Безнең өчен сезнең белән бергә бер институтта эшләү, бергә дәреслекләр чыгару ул үзе бик зур мәктәп, бик зур бәхет булды. Һәм инде әйтәсем килә, Геннадий Михайлович безнең татар мәдәниятен, татар тарихын, татар мирасын шулкадәр тирән белә, шулкадәр нечкәлекләренә кадәр җитеп, аны чын мәгънәдә фәнни нигезләренә җитеп, чын мәгънәдә ныклы фәнни методикасы нигезләрендә өйрәнеп белә, әмма башка галимнәрдән аермалы буларак, сезнең күңелегездә көчле нур бар һәм көчле моң бар. Менә шул сезнең күңелегездә булган моң һәм нур ул безгә бүгенге көндә без Колгалиләрнең сүзләрен генә укып түгел, алын моңнарын ишетә алабыз, Сәйф сарайларының, Саксыкларның моңнарын ишетә алабыз. Менә монда әйттеләр, кайбер кешеләр шикләнәләр Геннадий Михайловичның ясаган ниләре, проектлары белән, реконструкцияләре белән. Әмма бит алар чын мәгънәдә тирән фәнни нигезгә салынган реконструкцияләр. Менә бер үрнәк кенә әйтәсем килә, миңа да шундый бер бәхет эләкте. Шундый реконструкциянең берсенең барлыкка килүен, белмим, сез хәтерлисездерме, менә анда Гөлзада ханым утыра, ул ялганнарга бирмәс, сезнең студиягездә бер шулай җыелып, Борынгы безнең мирасыбыз турында сөйләшкән идек һәм менә кызганычка каршы, алын музыкалары, көйләре сакланмаган. Шунда Геннадий әфәнде әйтә, хәтерләмим инде, нинди шагыйрь булгандыр, Кырт Кытык микән, Сәйф Сәраби икән, кая, бирегез әле, карыйм әле. Карады да, ник моны бит башкача җырлап булмый, башкача көйләп булмый дип, уен коралын алды да, шунда ук нәкъ аутентик шул заманына, шул чорына, шул шагыйренә, шул сүзләренә туры килә торган көйне уйнап җибәрде. Геннадий әфәнде, мин теләр идем сезгә нык сәламәтлек, менә сезнең күңелегездә булган шул илһам, шул моң сүнмәсен. Сезгә яңадан-яңа яшь шәкертләр, менә бу безнең борынгы мирасыбызны яңа буыннарга җиткерә торган дәвамчыларыгыз тагын да артсын иде. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, сез уникаль кеше. Бөтен дөньяда сез берәү генә. Менә халыкның әйтеме бар. Узганда берәр кеше кешене күрмәс диләр, җирне тапмас диләр. Сез кешесен дә таптыгыз, җирен дә таптыгыз, эшне дә таптыгыз, кешеләрне дә таптыгыз, өйрәттегез, инструментларны җирдән алып, сәхнәгә менгездегез. Хәзер инде официаль часть. Разрешите, Геннадий Михайлович, от лица Союза композиторов России передать вам благодарственное письмо. И от Союза композиторов Республики Татарстан также благодарственное письмо. Бездә татарларда әйтем бар. Ике кулга ике эш, ике кулга ике благодарность. Геннадий Михайлович, яшәгез, эшләгез. Безнең президент әйткән сүзләр белән татарлар артка барса да, артка бармый. Борыла да алга, тик алга, Геннадий Михайлович, син сезгә. Хөрмәтле дуслар, безнең сәхнәдә шулай ук Геннадий Михайловичның хезмәттәше, фольклорчы, культурология фәннәре кандидаты Дәүләт Дәүләт Исмәгыйль улы Умәров. Умәров. Мин Геннадий Михайлович белән таныштым беренче 90 нчы елларда, хәтерлисезме, сез экспедицияләргә чыккан вакытта Әстерханда, мин әйтәсем килә, Әстерхан татарлары мөмкинлеге булса, монда хәзер утырар иделәр. Әстерхан татарлары бик сезгә сәлам әйттеләр. Мин бу афишаны үземнең страницада ВКонтакте куйдым. Анда уже комментарийлар киттеләр. Әстерхан минем дусларым, татарлар сезне котлыйлар бар да. Сезгә сәламәтлек, зур бәхет, сезгә озын гомер телим. Әле без Сөембикә Борисовна да дуслаштык, бергә бергә экспедицияләргә йөрдек, күп күп еллар. Беләсезме, бу Мәлки керәшеннәрне куйганда мин бию куйдым бит, Асса, асса, бигрәк матур басса дигән бию. Шунда Геннадий Михайлович миңа кассета бирде. Анда Олы Тәрбиттә яздырган 70 нче елларда яздырган көйне без шунда керттек. И менә менә мондый шәп шундый бию булып чыкты. Менә сезгә рәхмәт бик зур. Менә бу чәй эчәргә сезгә. Бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм кунакларыбызны зур рәхмәт әйтеп залдагы урыннарына озатабыз. Геннадий Михайлович Әлмәт шәһәрендә туса да, балачак елларын үткәргән Зәй төбәген шулай ук үзенең туган җире дип саный. Халык иҗатына мәхәббәт хисләре тудырган урын бит ул. Зәй төбәгеннән дә юбилярыбызны котларга дип ерак араларны якын итеп килеп җиттеләр һәм хәзер минем аларны сәхнәгә чакырасым килә. Рәхим итегез! Котлау өчен сүз Зәй муниципаль районы район мәдәният йорты директоры Гатина Гүзәлия Мөсәвир кызына һәм Зәй керәшеннәре исеменнән Петр Иванович Миняевка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле бәйрәм кунаклары! Хөрмәтле Геннадий Михайлович, сезне Зәй муниципаль район башлыгы Каримов Разыйф Галиевич исеменнән, мәдәният идарәсе исеменнән һәм инде җитәкчеләребез Зәй халкы исеменнән шушы күркәм матур юбилеегыз белән котлыйбыз. Сезгә иң беренче чиратта иң мөхиме сәламәтлек телибез. Сез инде меңләгән укучыларның укытучысы да, киңәш кирәк булганда киңәш бирүче остаз да һәм инде безнең иң якын иҗатташ дустыбыз да. Менә бүген Геннадий Михайлович тыңлап утырабыз, сезнең турда бик матур бик күп сүзләр әйттеләр. Менә без Макаров дигәч имә тирәгездә бик күп уен кораллары тезелеп торган һәм әкрен генә башын бер кырга иеп, шуның берсендә уйнап утырган Геннадий Михайловичны күз алдына китерәбез. Һәм инде бүгенге кунаклар сезнең бер сыйфатыгызны әйтмәделәр. Сез бик тыйнак, сабыр, ипле кеше. Сез беркайчан да, беркемгә дә күтәрелеп, каты сүз, авыр сүз әйтмисез. Сездә кешелеклелек сыйфатлары күп. Алга таба иҗатыгыз саекмасын, һәрвакыт әле сезгә озак-озак еллар иҗат итәргә язсын. Һәм инде һәрвакыт шушылай яраткан халкыгыз, яраткан милләттәшләрегез булсын. Менә бүген инде чыннан да сезне хөрмәт итеп, яратып, Бик күп, бик күп кунаклар килгән, алар сезнең турыда бары тик матур-матур сүзләр әйтәләр, чөнки сез моңа лаек. Сайламадың юлның такырларын, елга агымына йөзмәдең. Авырлыклар сине куркытмады, үз юлыңны үзең бизәдең. Бәхетле сез, биргән сезгә Ходай зур сәләт тә, акыл, булганлык, зәңгәр күк йөзедәй киң күңел дә, ташып торган зур көч, уңганлык. Юллар кебек озын гомер сезгә, сызламасын аяк-кулыгыз, тормышта сез, Геннадий Михайлович, гел бәхетле генә булыгыз! Юбилеегыз белән котлыйбыз! Сезне өзелеп яратабыз! Мин инде, мин дә инде Гүзәлә ханымның сүзенә кушыласым килә. Инде Зәй керәшеннәре исеменнән һәм үзем исемемнән сине шушындый зур бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйсым килә. 70 яшь әле бу вообще пүчтәк кенә, Геннадий Михайлович. Әле сиңа тагын да күп еллар эшләргә язсын. Бергә-бергә эшләп, менә шуны әйтәсем килә. Нинди генә бәйрәм үткәрсәк тә, нинди генә чара үткәрсәк тә, берәр җирдә без инде шул теге практик фольклорлар булгачын, безгә кайдадыр җитеп бетми, нәрсәдер дөрес булмаган сыман. Ул вакытта мин сразу шалтыратам да, Геннадий Михайлович, менә шулайрак бит әле ул. Менә, Петр Иванович, менә шулайрак итсәң, шулайрак була ул дигәчен, всё китә, шуннан китә. Рәхмәт сезгә. Менә бездә инде керәшеннәрдә һәрвакытта да зур кешеләрне шулай итеп җырлап итәләр. Җырлап котлыйлар. Үзегез беләсез, туйларда да, ашларда да. Әлеләрдә күрдем мин нәрдә сезне, Тагы да әле кайчан күрем сезне, ай күрем сезне. Итләрем бетсә дә, сөягем калыр, Шунда да онытмам мин сезне, ай, ай мин сезне. Озын гомерле булыгыз! Озын гомерле булыгыз! Рәхмәт сезгә! Геннадий Михайлович ул һәр төбәктә дә үз кеше. Геннадий Михайлович, сәхнәдә калуыгызны үтенәм, тагын бер тәбрикләү сүзе. Һәм инде хәзер мин сәхнәгә тәбрикләү өчен Мамадыш муниципаль районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Петрович Спиридоновны чакырам. Рәхим итегез, Степан Петрович. Хәерле кич, җәмәгать. Мин Зәйләр Әлмәтләрдән алдан менәргә язса, Геннадий Михайлович безнеке дип мактанырмын дигән идем. Но өлгермәдем түгел. Бигүк дөрес булмас иде. Чөнки дөрес аның Геннадий Михайлович безнеке түгел, без Геннадий Михайловичныкы. Моның сәбәбе дә шул, моннан 60 еллар элек, вот, бераз арттырдым бугаймы, моннан ярты гасырлар элек Геннадий Михайлович безнең районга килеп, бөтен керәшен авылын йөреп, бөтен җырны яздырып киткән кеше. Геннадий Михайловичны безнең районда менә мондый баладан алып, Карт әби бабайларга кадәр беләләр. Барысыннан да сәлам, Геннадий Михайлович. Җитәкчеләрдән сәлам, Анатолий Петровичтан сәлам. Ә, сәлам күренер әле, ансы сюрприз кебек күренми. Менә, җәмәгать, Геннадий Михайлович белән без инде гомер буе таныш. Чөнки безнең Мамадыш районында керәшен мәдәниятенә, керәшен сәнгатенә, йолаларына, бәйрәмнәренә багышланган чаралар күп. Аның иң Зурысы инде, билгеле, безнең республика, Россия күләмендә уза торган Питрау. Ел саен без аны бергәләп әзерлибез. Ел саен без бергәләп Геннадий Михайлович белән, Наталья Борисовна белән һәм калганнар белән халык җырлары, халык көйләренә багышланган конкурслар уздырабыз Мамадыш районында бергәләп. Геннадий Михайлович менә шундый рәхәт кеше ул, аралашырга. Мактадылар. Өстәп шуны әйтәсе килә. Без аның белән бик дус, бик җиңел аралашабыз. Абилы энеле кебек кайбер чагында, әйеме? Ә шулай да Геннадий Михайлович янында аның шикелле галимнәр, аның шикелле сәнгать эшлекләреннәр булганда бераз шүрләп каласың. Чөнки Геннадий Михайловичның бөек шәхес икәнлеген без һәрвакыт белеп, танып торабыз. Аның белән горурланабыз. Геннадий Михайлович, сезнең турыда бик матур иттереп, таңга кадәр сөйләргә була. Мин махсус алып килгән бүләкләрем турында әйтеп үтәсем килә. Менә бу чын сөлге. Чын керәшен сөлгесе. Әйеме? Бистәр, әйе. Ул станокта кул белән тукылган. Геннадий Михайловичны карап торсаң, менә элеккеге халык киемнәрен, шундый сөлгеләр, бистәрләр, халык әйберләр куллан, халык кулланган әйберләрне каравы, аны аралавын карап торсаң, әнә, үзе бер күренеш, тарихи күренеш. Чөнки мин андый очракка тап булдым. Безнең Мамадыш районы сандыгы белән Геннадий Михайловичка шундый элеккеге керәшен куллан эшләнмәләрен барларга туры килде. Бар, аңа әйттеләр, менә кирәкме? Геннадий Михайлович кырыйдан карап торсын. Ул ушы китә аның. Әмма әйтәләр бит, транска керә димме? Ул транска керә. Аралыгында һәрбер нәрсәне караганда име. Мин уйлыйм, бу гади генә түгел. Геннадий Михайлович һәр нәрсәне караганда уже элекке вакытта бу әйберне җитештерүче, ясаучы кеше кем икәнлеген күзаллыйдыр. Нинди уен, нинди кораллар белән, эш кораллары белән ясаганын күзаллыйдыр. Тарихи вакыйгаларны күзаллыйдыр. Шуңа күрә, шуңа күрә шундый зур белгеч инде ул Геннадий Михайлович, бөтенесен аңлатып бирә белә торган, җентекләп өйрәнгән. Шул сан, шул, шул сандыкның эчен сатып алып кайтып китте ул. Шыпылдап тулган сандыкны. Аннары мин аның сандыгын үзем бүләк итеп алып килеп бирдем. Ул безнең нидә? Керәшен нагайбәкне өйрәнү институтында хәзер? Керәшен йортында. Бик әйбәт. Аннары җәмәгать Аннары менә кешелек тарихы шулай бит ул. Һәр халыкка нидер җитмәгән чагында, нидер кирәк булган чагында Ходай җибәрә ярдәм. Керәшен халкына аң, белем, уку яза белү җитмәгән чагында ул җибәргән җиргә, халкына хезмәт итәргә Василий Тимофеевны, әйеме? Менә соңгы дәвердә, дистә елларда дип әйтикме, беренче дистә елларда керәшен халкы үзенең бар икәнлеген аңлап, ләкин сәнгатен онытылганлыгын, мәдәнияте онытылганлыгын, кайдадыр тарих тузаны астында калган, кайдадыр тутак астында калганлыгын аңлап интеккән чорда Ходай халкына җибәргән Геннадий Михайловичны. Геннадий Михайлович үзенең эшчәнлеге белән, үзенең фикердәшләре, үзенең дуслары белән ул тарих каплаган кунакны, күгәрекне таратып, халыкны тагын үзенең мәдәнияте белән, үзенең сәнгате белән ялтырарга, яңгырарга мөмкинлек биргән. Менә, Геннадий Михайлович, мин ышанам, Ходай сезне саклый һәрвакыт, чөнки сез аның миссиясен үтәүче, әйеме? Шул ук вакытта безнең борынгы бабаларыбыз саклавычлар белән кулланганнар, әйеме? Менә бу саклавыч, борынгыдан килә торган саклавыч, сезне Ходай саклавына кушылып, борынгы бабайлар ышанганча, безнең ышанганча, хәвеф-хәтәрләрдән саклар дип сезгә бүләк итәм. Аның терәткече дә бар менә шул коробканың эчендә. Менә шундый хикмәтле бүләкләр сезнең бездән, мамадышлардан, Геннадий Михайлович. Сезгә, Геннадий Михайлович, зур сәламәтлек. Уңышлар, иҗади уңышлар, фәндә уңышлар һәм һәрвакыт халкыгызның бөек улы булып яшәргә язсын. Зур рәхмәт. Геннадий Михайлович, чыннан да бүген менә сезне котларга, ихластан котларга килгән мәртәбәле кунакларыбыз бик күп һәм хәзер аның чираттагысын сәхнәгә чакырасым килә, Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина, рәхим итегез сәхнәгә. Җәмәгать, нинди, нинди бәхетле без, нинди бәхетле без. Нинди бәхетле халык! Кайсы милләткә бирелгән әле менә шушындый, шушындый шәхесләр? Ә бит күпме алар безнең. Шулар арасында бер балкып янганы, күзне чагылдырырлык балкып янганы безнең Геннадий Михайлович. Әлбәттә, без аны яратабыз, хөрмәт итәбез. Әлбәттә, ул кешелекле, аның яхшы сыйфатларын, матур сыйфатларын әйтеп бетереп булмый. Мин дә өстәп берничә сүз әйтәсем килә. Адәм баласы бу дөньяга туу белән акырып җылап җибәрә. Нигә җылый соң ул? Нигә җылый? Нәрсә югалтты ул? Ул инде аның рух, рухлар яраткан, яралтылган вакытта ук аның рухы Аллаһы Тәгаләнең матур, матурлыгын күргән һәм ул аның күңелендә инде, рухында ул сакланган. Аллаһы Тәгалә тирәсендә фирештәләрнең җырлап йөргән мөнәҗәтләрнең моңын ул үзенең рухында саклаган, күңеленә инде салган. Адәм баласы җир йөзенә тугач та шуны эзли, шул моңны эзли, шул матурлыкны эзли. Менә безнең Геннадий Михайлович шушы матурлыкны бу җиргә тудыручыларның берсе. Ул безгә музыка уен коралларында гына уйнарга өйрәтмәде. Ул безгә бу моңны гына саклап калмады. Бу әле без бу дөньяда яшәгәндә ритмнарны да, шул төркиләребезнең, татар халкының ритмнарын да саклап калды. Ул безнең яшәешебез, ул безнең яшәү рәвешебез. Менә шушы ритмнарны ул өйрәтә. Шушы ансамбльләр, менә бүген чыктылар, күпме ансамбльләр, бөтенесенә дә ул өйрәтте. Аның хезмәте бу. Менә, җәмәгать, без ул ритмнарны интуитив рәвештә генә тоябыз. Әгәр дә без аны белсәк, без шул ритмнар белән яшәр идек. Без шул ритмнарда яшәсәк, безнең тормышыбыз бөтенләй башка булыр иде. Без ялгышларны эшләмәс идек. Безнең балаларыбыз матурлыкка гына хезмәт итәрләр иде. Матурлыкка гына табынырлар иде. Шул моңны үзләренең йөрәкләрендә, җаннарында сакларлар иде. Менә Геннадий Михайлович шушы моңны саклаучы, менә шушы ритмны саклаучы, ул безнең яшәү рәвешен саклаучы кешеләрнең берсе. Мин аның белән саз дигән уен коралы эзләп йөргән чагымда таныштым. Нәрсә соң ул саз, Геннадий Михайлович, мин әйтәм. Ул әйтә, саз ул шул кыллы уен коралы инде. Ул думбыра гына түгел, ул бөтен кыллы уен кораллары саз икән. Менә әле күпләрегез ул турыда белмисез дә булыр. Саз ул бөтен кыллы уен кораллары. Менә шушы шулай таныштык һәм мөнәҗәтләр. Мин кечкенәдән мөнәҗәтләр тыңлап үскән кеше. Менә шушы мөнәҗәтләрне Геннадий Михайлович миңа өйрәтә башлады. Өйрәтә һәм үзе уйный, яздырабыз студиядә. Һәм шулай иттереп икенче дискымны мөнәҗәтләрдән торган мин дөньяга чыгардым. Алай гына түгел, Сөембикә варислары дигән фестиваль 1999 елда Кырымда үткәрелә башлагач, ул шундый матур ансамбль төзеп, бергәләшеп Алсу Рашидовна белән, әйе, бергәләшеп төзеп, шунда шундый матур ансамбль алып килде. Аларның күлмәкләре төрле-төрле, матур, бөтен дөньяның бөтен матурлыгы анда, кояш шы да, ае да бөтенесе сыйган аларның костюмнарында. Һәм ул балаларның кулларында төрле-төрле уен кораллары. Менә шулай иттереп алар иң беренче анда мөнәҗәт башкардылар, анда җырлар башкардылар. Аларны беренче тапкыр бөтен төрки дөньясының балалары ишетте һәм гашыйк булдылар. Чөнки гашыйк булмаслык түгел, җәмәгать, менә без бүген утырабыз, менә бу жанрга, менә бу борынгы уен коралларына, менә бу мөнәҗәтләргә, бәетләргә, җырларга ни өчен безнең күңелебез, йөрәгебез тарта соң? Чөнки анда менә шушы безнең ритмнар, менә шушы безнең моңнар, төрки моңнары, татар моңнары. Менә бу ике. Өченчесе, Геннадий Михайлович, ул безнең арабызга салкынлык кергән дин аркасында, динебез төрле булу аркасында, безнең татар халкын урталай бүлгән, керәшеннәр һәм татарлар дип, алар безнеке түгел дип, менә шундый йөргән вакытта, шундый авыр заман иде ул, җәмәгать, менә шундый авыр заманда ул менә шушы безнең татарларыбызны берләштерде, керәшеннәр белән татарларны берләштереп, без татарлар дип, менә шулай иттереп, Шушы ныклап үзенең сүзен әйткән кеше ул һәм безне берләштерде. Без аларны яраттык. Аларның җырларын ул дөньяга чыгарды. Һәм ул җырлар аркылы без Парижларга барып җиттек, пиала күкәй тәгәрәтеп. Хәтерлисеңме, Геннадий, бу җырны Ерак Көнчыгышка барып, мин дүрт шәһәрдә фольклор ансамбле оештырдым. Һәм алар менә шушы Париж, Париж, Пиала түкәй, күкәй тәгәрәттем, аппагым, Парижларга җитсен дип, шушы җырны бүген дә җырлыйлар һәм алар үзләренең кем икәннәрен менә шушы синең берләштерүләр аркылы, шушы моңнар, шушы борынгы уен кораллары аркылы безгә тапшырдылар, китереп җиткерделәр. Дустым, сиңа бик зур рәхмәт. Сиңа сөйләрлек сүзләр күп. Иң, иң, иң Рәхмәтнең иң биеге, безнең консерватория каршысында менә шушындый этно-музыка бүлеге бар һәм син шунда, шунда бөтен балаларга, яшьләргә өйрәтәсең. Бик зур рәхмәт сиңа, дустым, бик зур рәхмәт. Озын гомер сиңа. Әле йөзгә кадәр яшик. Бергә булыйк шулай. Бергә милләткә хезмәт итәргә Ходай насыйп итсен. Әнә синең җегетләрең утыра, кызларың утыра. Син, без бөтенебез дә син тәрбияләгән балалар. Рәхмәт сиңа, дустым. Исәнлектә, яме? Геннадий Макаровның 45 елдан артык иҗат эшчәнлеге һәм этник сәнгать өлкәсендә фәнни эзләнүләре нәтиҗәсендә киләчәк буыннар өчен гаять зур мирас тупланды. Идел буе халыклары традицион иҗатының уннарча мең уникаль үрнәге язып алынды. Ул реконструкцияләгән борынгы думбра, дәф, танбур, гөслә, нугай курай кебек этник музыка уен кораллары концерт программаларының бизәгенә әверелде. Казан шәһәрендә балалар һәм яшьләр арасында думбраның популярлыгы унөченче гимназиядә думбрачылар ансамбле эшчәнлеге белән башланып китә. Аның өчен Геннадий Макаров махсус думбралар әзерли. 1994 нче елда Казан шәһәренең Абдулла Алиш исемендәге Балалар иҗат сараенда Ак калфак балалар фольклор ансамбленең инструменталь төркеме оештырыла. Данлыклы Сорнай фольклор ансамбле эшчәнлегенә дә Макаров әзерләгән думбралар аерым төсмер кертә. Татар думбрасында уйнау традициясен Казан дәүләт мәдәният институтының Җомга көн фольклор ансамбле үрнәгендә дә күрергә мөмкин. Республикада фольклор-инструменталь сәнгатьне үстерүдә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында Геннадий Макаров тарафыннан эшләнгән музыка уен коралларын ясау курсы да зур нәтиҗәләргә ирешә. Татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты буларак, ул 30 елдан артык Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясендә укыта. Геннадий Михайлович тырышлыгы белән Казан дәүләт консерваториясендә Бәрәкәт борынгы уен кораллары ансамбле оештырыла. Геннадий Макаровның мәдәнияткә керткән иң зур өлешенең берсе, керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле иҗат коллективын булдыру. Туым җондызы, Рождественская звезда конкурс-фестивале һәм Бәрмәнчек бакчасы, Вербицый сад керәшен православие мәдәнияте республика фестивальләренең идея авторы, нигезләмәсен төзүче һәм фестивальнең жюри рәисе шулай ук Геннадий Макаров. Геннадий Макаров Татарстан этномузыкологиясен Англия, Төркия, Мисыр, Россия, Әзербәйҗан, Казагыстан халыкара симпозиумнарында тәкъдим итә. Традицион этнокультура буенча йөздән артык фәнни һәм популяр мәкалә һәм сигез монография авторы. Зөләйха беренче татар фильмында һәм Микулай спектаклендә фольклор буенча консультант. Шулай ук Возрождая звук, Путин Агайбаков, Долг, боль и свет фильмнарында алып баручы. Геннадий Макаров, иҗтимагый һәм фәнни абруй казанган шәхес. Традицион этник сәнгать буенча әйдәп баручы белгеч. Күп еллар дәвамында Түгәрәк уен, Аһәңле Татарстан, Туым җондызы һәм башка фольклор конкурс-фестивальләренең жюри әгъзасы булып тора. Татарстан Республиксы Мәдәният министрлыгы каршындагы этник сәнгать буенча экспертлар советы, Россия һәм Татарстан Композиторлар берлеге, Татарстан Республиксы Керәшен иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты әгъзасы. Исәнмесез, хөрмәтле Казан тамашачыларыбыз. Геннадий Михайлович, сезне инде без үзебезнең исемнән, Әлмәт тамашачысыннан, Әлмәт халкыннан сезне шушындый матур юбилей кичәгез белән тәбрик итәбез. Озын сүзнең кыскасы, исән-сау гына булыгыз берүк, яме? Рәхмәт сезгә, Винсент. Без инде сезгә алып килгән үзебезнең матур җырларыбызны, матур җырыбызны бүләк итәсебез килә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Шәмәдәнләрдә генә утлар яна, Гөлҗамал җиткән. Кадим Әлмәт төркеме. Котлау сүзе өчен сәхнәгә Татнефть хәйрия фондының проектлар җитәкчесе Корчагин Павел Дмитриевич чакырыла. Рәхим итегез. Добрый вечер, уважаемые гости. Хөрмәтле Геннадий Михайлович. Мы среди, наверное, всех, которые сегодня выступали, знакомы с Геннадием Михайловичем меньше всех, всего 1,5 года. 1,5 года назад в Альметьевске появилась выставка тюркских инструментов, самое большое собрание в России. И, честно говоря, мы не совсем понимали, что мы получили, что мы сделали, к чему отнести, к какой группе инструментов, что это, не говоря о том, как на них играть. И нам, на счастье, сегодня прозвучало несколько раз, Бог дал Геннадия Михайловича. Он приехал, без лишних слов, четко, ясно, конкретно все разделил, поправил ошибки, что в наименованиях, что в наших познаниях. Далее нас по мере наших, скажем так, готовности воспринятия научил вообще культуре. Вот сегодня опять же звучало не только манере игры, не только названием, а вообще ритмом, понятию, в какое время было, в какой ситуации, вплоть до того, что так комплексно к этому вопросу подошел, что мы даже добрались до костюмов, немножко заглянули в кулинарию. То есть настолько он сумел зарядить. Но при всем этом Геннадий Михайлович человек конкретный. Вот опять же сегодня звучал, он очень доброжелательный, никогда не жмет, никогда там, при всем своем авторитете на молодежь, у нас в коллективе все молодые, никогда не поднимет голос, и при этом все его слушаются. Он говорит все очень четко, поэтому я тоже четко скажу про один проект, который мы сделали вместе с ним. Это Кадим Альмета, вот сегодня выступили две девушки, это часть, коллектив на самом деле большой, играем мы на всех инструментах тюркских, и и сегодня прозвучавшие думбра, и кулкубыс и прочее. Мы сделали программу на основе материала Геннадия Михайловича. Представили ее в этом году в январе в городе Альметьевске. Альметьевск вообще немножко избалован различного рода звездами, какими-то приезжими артистами. Эта программа произвела некий эффект бомбы, взрыва культурного. Настолько все были ошарашены, когда видели, слышали незнакомые инструменты. В то же время у многих сыграла вот эта врожденная какая-то этническая... Вот он никогда не слышал этого ритма, никогда не видел думбру, но чувствует, что это было в его прошлом, в прошлых его предков. И вот. К чему я рассказываю? Не потому, что хорошая программа. Сегодня, когда мы приехали перед концертом с Геннадием Михайловичем на первом этаже, пили чай, презентовали программу всего 2 месяца назад. Я пытаюсь рассказать, что ее надо повторить и прочее. Геннадий Михайлович говорит, что о новой программе. Вот эта удивительная черта его. Казалось бы, мы ее только сделали, мы все намного моложе, еще размышляем, как ее там что-то обкатать, выгодно сделать, а он уже нас нацеливает на новую, совершенно новую программу, ставит задачи. Это поразительная вообще энергия этого человека. Огромное вам спасибо, Геннадий Михайлович. Мы, как, наверное, никто другие, заинтересованы в сотрудничестве с вами. Желаем вам, вашей семье большого здоровья, вот этого энтузиазма и вещи. Вот мы чувствуем, что то, что вы даете, и щедро, да вы очень щедро делитесь и прям и в то же время пополняетесь. Ощущение, что, ну, в общем, сам Бог вам дал вот это, весь талант, и Бог дал нам Геннадия Михайловича. Напомню, что Геннадий Михайлович наш земляк, он с города Альметьевска. Альметьевск знаменит не только нефтью, но и такими людьми, как Геннадий Михайлович. Зур рәхмәт сезгә, огромное вам спасибо. У нас просили, не смогли приехать, это Альметьевский музыкальный колледж. И благотворительный фонд «Татнефть», собственно, который я и представляю. Поздравляет. Вам такая небольшая. Алла урманда гына, гөлле урманда гына. шул. Һәй! Зәкәрия фолк төркеме җитәкчесе Лилия Җиһаншина. Хәерле кичләр, хөрмәтле Геннадий Михайлович. Без сезне чын күңелдән бүгенге матур бәйрәмегез, юбилеегыз белән, чын күңелдән кызлар белән котлыйбыз. Без инде барыбыз да сездә укыдык Казан дәүләт консерваториясендә, хәзер инде тәмамладык. Һәм инде бүгенге көндә дә без сезгә гел мөрәҗәгать итәбез, сез безгә гел ярдәм итеп торасыз, үзегезнең киңәшләрегезне бирәсез. Без сезгә озын гомер телибез. Иҗат чишмәгез саекмасын, тагын күп-күп китаплар чыгарырга насыйп булсын. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгә. Бездән кечкенә генә менә шушы Калган бүләкне сүзләрне WhatsAppта аудиозапись белән җибәрербез, яме? Хәзер тагын ике сүз. Поздравляем с юбилеем вас! Бәйрәмегез белән! Зәкәрия фолк төркеме. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Геннадий Михайловичка күз тимәсен, әй бит. Егетләр шикелле сикереп кенә йөри ул баскычтан. Чөнки чөнки яшьләр белән бергә эшли. Аның күңеле дә яшь күреп торасыз. Яшьләр дә аны үз итә, чөнки менә өлкән буын белән яшьләр арасында ул бер җеп, ул бер элемтә. Һәм хәзер минем сәхнәгә бик теләп Бәрәкәт керәшен яшьләре бүлеген һәм Керәшеннәр КВН җыелма командасын чакырасым килә. Рәхим итегез, егетләр, кызлар. Керәшеннәр сәхнәдә музыканы аш аш Хәзер монда ут була, кулларыңны чап чап Бүген бездә зур бәйрәм, китер әле чәчәк Геннадий Михайловичның юбилее шәп шәп Сәлам! Арулармысыз! Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Керәшеннәр җыелма КВН командасы! Әйдәгез танышып китик, бу безнең Леха. Ул безнең думбрада уйнарга өйрәнә башлады. Карале, Дима, Леханы думбрада уйнарга Геннадий Михайлович укыттымы? Син нәрсә, Геннадий Михайлович Леханың думбрада ничек уйнаганын күрсә, аның иманын укытыр иде. Дуслар, ә монысы безнең команда бердәнбер татар кызы, Лия. Егетләр, мин дә бит үземә керәшен егете таптым. О, әти-әниең каршы булмадымы соң? Юк. Карагыз әле, берәр ай сездә яшәп торсам буламы? Була, була, Лия. Рәхмәт. Дуслар, ә без анысы безнең команда шәп пародист егет Вадим. Вадим, берәр заготовочка бармы? Дуслар, менә бер кеше дә белми, сезгә сер генә иттереп әйтәм. Беләсегез килсә, минем Салкын җәй җырын Геннадий Михайлович Чиләбе өлкәсеннән экспедициядән алып кайтты. Ну анда чәй урынына икенче сүзе инде, ну, асын үзебез беләбез инде без. Шәп, шәп, Вадим. Дуслар, менә без керәшеннәр бөтенесен аңлатабыз, аерым халык, күптән булганбыз дип, тик күңелгә бер авыр булган әйбер бар. Грозный, Грозный, Иван Грозный, Иван Грозный, диләр шунсы күңелсез. Ярар, Дима, борчылма. Хәзер кәефеңне күтәрәбез без синең. Киттек! Рус, татар һәм керәшен балык тоталар. Господи, благослови. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Кушыла. Күз алдына китерегез, керәшеннең иң куркыныч төше. О, Дима, привет. Здорово, Лёх, здорово, здорово. Как дела? Норм? Ой, извини, пожалуйста. Әй, әни, сөйләшә алмыйм, соңрак сөйләшербез, яме, соңрак сөйләшербез. Ага. Дима, ты откуда татарский язык знаешь? Я же кряшен, я татарский в совершенстве знаю. Кряшен. А, крещеный татарин, что ли? Нет, кряшен, отдельный народ получается. Так, у тебя мама татарка? Нет. Папа татарин? Нет. Ты в татарской деревне вырос? Нет, мы кряшены. А, вас еще Иван Грозный крестил. Нет, там быстро по-другому получается. Бер сәгать узгач. Так, Дима, ты что, специально татарский язык учил? Да, мама татарка, да, да. Күз алдына китерегез, Римма Никитина стадион җыйган. О, тулы стадион, ниһаять! Зажжем, мои хорошие! Хорошие, зажжем! Вместе мы сила, вместе огонь! Күз алдына китерегез, армия сафларында беренче керәшен ротасы. Так, җегетләр, безнең арабызда бер татар бар. Хәзер без аны тикшереп табабыз. Ну-ка син. Ага, син. Ладно, син давай. Ага, эләктеңме? Почему? Почему түгел, почему? Киттек әйдә. Хөрмәтле дуслар, без шушындый матур мәҗлескә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановны чакырдык. Хәерле кич, хөрмәтле ватандашлар, дорогие татарстанцы. Вот, мин бүген бу мәҗлесне бик тә берничек тә калдыра алмадым. Белгәнегезчә, бөтен җүнле кешеләр яз көне туалар. Беренче, значит, минем туган көн, потом Геннадий Михайловичныкы. Вот, керәшеннәрне ни өчен яратам? Алар туган көннәрен ай буе күләт итәләр. Вот, Геннадий Михайловичның туган көне 21 март булды. Апрель җитте уже, һаман бәйрәм итәбез. Молодец. Геннадий Михайлович, кая соң әле син? Ты хоть встань, покажись. А, о, молодец, хорошо сохранился. Вот как раз шундый кешеләр аркасында пенсионный возрастны күтәрәбез дә инде. Геннадий Михайлович, мөмкинме сезне сәхнәгә чакырырга? Әйдәгез, алкышлар астында, давайте. Геннадий Михайлович, чын күңелдән туган көнегез белән тәбрик итәм. Сезгә озын гомер, бәхет, шатлыклар. Вот, бик озак уйладык, нәрсә бүләк итәргә. И вот решили Панаму подарить. Менә вот, керәшен дип язылган, чтоб ерактан күренде. Вот. Ярар, тагын бер кат туган көнегез белән, бәхет, шатлык сезгә. Без булдырабыз. Алга, алга, алга. Поехали, егетләр. Без халыклар дуслыгы йортында җыелдык. Зур бәйрәмдә чыгыш ясадык. Һәм керәшеннәр командасы белән җырладык. Геннадий Михайловичны котладык. Спасибо. Тамашачылар сезгә Спасибо. Алкышларыгыз өчен Спасибо. Геннадий Михайлович Спасибо. Супер, супер! Спасибо! Керәшеннәр җыелма КВН командасы. Афәрин, яшьләр. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәгә тагын бер зур кунагыбызны, мәртәбәле артистыбызны, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты карендәшебез Георгий Ибушевны чакырасым килә. Рәхим ит, Георгий дәдәй, сәхнәгә. Хөрмәтле Геннадий Михайлович, миңа вообще-то сәер Геннадий Михайлович дип әйтергә, без гомер буе Гена да Георгий. Без беркайчан да бер-беребезгә Георгий Мефодьевич, Геннадий Михайлович дип әйткәнебез булмады, шулай бит? Беләсезме, Гена, сез искиткеч бәхетле кеше. Бик күп, бик зур талантлы кешеләр 70-кә җитмичә япь-яшь килеш үлеп китәләр. Син 70-кә җиттең, әле тагын 70 ел яшә. Без синең белән бик күптән таныш. Бик күптән. 89 нчы елны Керәшен оешмасының беренче баскычларыннан барган кешеләр без. Күп эшләр эшләдек, бик күп фестивальләрне бергә үткәрдек. Аннан соң минем горурланып әйтә торган бер нәрсәм бар, безнең синең белән Татарстан дәүләт фонетикасында биш язмабыз бар, думбра белән. Мин аны тыңлыйм өйдә, ул язмалар миндә бар. Озын сүзнең кыскасы, озынга сузып ятмыйм, бик матур сүзләр әйтелде инде аларның барысына да кушылам. Сәламәт бул, бәхетле бул, озын гомерле бул. Чынлап та 70 яшь бер уйлаганда әз түгел, Гена. Чынлап әйтәм, инде шул вакытта опыт җыйган була үзенә. Син зур уңышларга ирештең. Менә һаман да алга үрлә. Без синең белән сөенеп, шатланып, сиңа бәхет теләп яшәргә язсын. Бергә, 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 бергә. Аннан соң менә кайчандыр син миңа әйттең бит, яздырдык дип, берничә җыр дип. Мин бүген аны думбрада уйнап, мин җырлармын дип уйлаган идем, вакыт җитмәде. Акапельно гына җырлыйм инде. Рәхмәт, мин ул җырны җырлап киләм. Менә миннән тагын шул җыр сезгә бүләк булсын. Керәшеннәрнең матур бер җырларыннан Тәрәз төпкәйләре. Моны күптәннән, дөресен әйткәндә, җырлаганым юк. Әллә нигә җырлаштырсам да, мин чын-чынлап ышанып килгән идем, бүген Гена миңа думбрасында чиртеп торыр дип. Тәрәз төпкәйләрең, ай тун тимер, ак мамыкай белән лә тоттым мин. Ак мамыкай белән лә тоттым мин. Нурлы йөзләреңне күрсәтмәдең, Төннәр буе утларга җоттым мин. Төннәр буе утларга җоттым мин. Тәрәз төпкәйләрең, ай тун тимер, Ялан кулкайларымны туңдыра. Ялан кулкайларымны туңдыра. Җаннарымны җарып бирер ием, Җаннан башка ниләргә мин сиңай? Җаннан башка ниләргә мин сиңай? Тәрәз төпкәйләрең, ай туң тимер, Ак пирчәткә белән лә тотармын, Ак пирчәткә белән лә тотармын. Үземнеке булсаң, җан кисәгем, Какмый гына сукмый ла тотармын. Какмый гына сукмый ла тотармын ла, Какмый гына сукмый ла тотармын. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Георгий Ибушев. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәгә Геннадий Михайловичның тормышындагы иң зур уңышы булган, иҗат җимеше булган керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Поляков Артур Владимирович һәм ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, бүгенге кичәбезнең режиссеры, сценарий авторы, Татарстанның атказанган артисты Кашапова Эльмира Вафичевнаны дәшәм. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Геннадий Михайлович. Менә чыннан да кич буе ләззәтләнеп утырдык. Сез чыннан да шәхес, бик зур шәхес. Инде әле сез менә шушындый зур мәртәбәле эшләр белән шөгыльләнгәндә без, оказывается, дөньяга да булмаганбыз икән. Шуңа күрә Геннадий Михайлович һәрвакыт баш иябез, сокланабыз. Зәйлеләр әйтмешли, өзелеп, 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 өзелеп беткәнчә хәтле җаратабыз. Сез безнеке икәнне без шуның белән горурланабыз. Халык әйтмешли, агач җимеше белән, кеше эше белән кадерле ди. Сез безгә үзегезнең булган менә шушы халкыбызга биргән менә шушы эшегезне, эшегезне яратабыз, шушы эшегезгә сокланабыз һәм әлбәттә инде сезнең эшегез белән кулланабыз. Чөнки безнең репертуарда бүгенге көндә 90%-тан артык, ә ул 250-дән артык җыр, алар барысы да сезнең хезмәтегез, сезнең безгә һәм халыктан алып, халык безнең аша халыкка җиткерә торган эшегез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Ә инде безнең ансамбль исеменнән менә шушындый кечкенә генә, ну, кечкенә түгел инде. Агач бәясе артты бит. Шуңа күрә сезгә киләчәктә дә менә шушылай итеп матур итеп уен кораллары ясарга дигән менә шушындый акчалата бүләк сезгә. Уважаемый, дорогой наш Геннадий Михайлович, я хочу сказать, что вот когда я писала сценарий, да, вот режиссерски подходила к этой программе, я поняла, что Геннадий Михайлович, да я и знала, что он очень счастливый человек, ведь его окружает столько людей, его уважают столько людей, у него столько учеников. Вот когда мы делали блок «Мирас», ведь с маленького, да, и до взрослого это ваши, те, кто наследие от вас вбирают. Мы сегодня, вот, к сожалению, да, вот я хочу извиниться за тех, кто сегодня не выступил. Мы сегодня, и Мамадыш приготовил выступление, приготовили видео и ученики, но, к сожалению, вот концерт немножечко у нас, скажем так, затянулся, потому что действительно очень счастливый человек, что сегодня очень много людей пришли вас поздравить. От имени ансамбля мы вам желаем самого главного – крепкого здоровья, и нам еще с вами творить, творить и творить. И, пожалуйста, в наш багаж, в нашу копилку еще ноты, песни, инструменты. Мы от вас этого ждем. Сәхнәдә керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Sağ Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Геннадий Михайлович, ничек кәефләрегез? Тагын бер тапкыр, бүгенгә бәлки инде азаккы тапкыр минем янга йөгереп менерлек хәлегез калдымы? Алкышлар белән каршы алабыз, дуслар. Йөгерттек без сезне бүген, Геннадий Михайлович. Бер 20-30 яшькә яшәргәнсездер, шулаймы? Чөнки чын күңелдән, ихластан сезне котларга килүчеләр дә бик күп булды, Геннадий Михайлович. Бу сезнең халык иҗатына, фольклорга, этномәдәнияткә багышлаган тормышыгызның зур бер нәтиҗәсе, мул нәтиҗәсе. Үзегезнең дә бүген килгән кунакларга, мөхтәрәм тамашачыларга әйтер сүзләрегез җыелгандыр. Сүзне сезгә тапшырам. Хөрмәтле дуслар, карендәшләр, бүгенге кичә ул чынлап та минем тормышымда зур вакыйга. Бу кичәне оештыру ул 70 ел яшәү нәтиҗәсенең бер әйтик матур күренеше. Мондый матур кичәне оештыру өчен барыгызга да менә монда килүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм дә менә бу мондый кичәне оештыруның сәбәпчеләре дә бар. Бер, менә аларны атап китәсем килә. Беренчедән, менә эшләгән эшләремә рәхмәтләремне әйтәсем килә. Үземнең дөньяга китергән, тудырган әти-әнигә, туганнарга, дусларга, заманында мине укыткан укытучыларыма, остазларыма, менә шуларның кайберләрен генә әйтеп китәсем килә. Заманында мин берничә тапкыр Нәкый Исәнбәт белән күрешеп сөйләштем, музыка кораллары турында сораштым. Ә инде ул безнең бик күренекле классик фольклорчыбыз. Шулай ук менә мин тормышымда гел рәхмәтләремне укыйм Илбарис абый Надировка. Ул шулай ук күренекле фольклорчы һәм дә ул мине минем тел, әдәбият, тарих институтына эшкә керүемнең сәбәпчесе. Ул мине беренче тапкыр шуңа чакырды. Шулай ук мин үземнең остазым итеп Мәхмүт Нигъмәтҗановны искә алам. Ул аның хезмәтләрен укып, мин дә шушы этномузыкология фәненә кереп киттем. Шулай ук менә бүген чыгыш ясаучылар булды. Бигрәк тә мин әйтәсем килә инде менә тел, әдәбият һәм тарих институты башта, хәзер инде тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Ул минем фәнни, әйтик, менә нәтиҗәләремнең зур бер сәбәпчесе. Чөнки мин бу институтта тарихчылар белән, этнографлар белән, тел белгечләре, диалектологлар белән, әдәбият белгечләре белән аралашып, бу, әйтик, үзебезнең традицияләрне киңрәк аңларга ярдәм итте. Алар булмаса, мин күп нәрсәне белмәс идем, аңламас идем. Шулай ук мин рәхмәт әйтәсем килә, минем эшләгән агарту, укыту учреждениеләрендә эшләгән турында. Ул шул ук Яңа Савин районындагы 13нче гимназиягә, Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты сараена, Киров районындагы Заречье балалар иҗаты үзәгенә һәм дә инде, әлбәттә, консерваториягә һәм дә культура мәдәният институтына, чөнки бу учреждениеләрдә мин туплаган белемне балаларга, студентларга бирү мөмкинлеге булды. Шуңа күрә мин аларга шулай ук рәхмәтле. Шулай ук инде мин рәхмәтлемен. Менә шулай иттереп дөнья борылды инде. Әгәр дә безнең президентыбыз вакытында әйтмәгән булса, Бәрмәнчек ансамбле төзергә кирәк дип, Бәрмәнчек ансамбле булмас иде. Һәм дә мин рәхмәтле, менә шул вакытта мине чакырдылар, һәм дә мин белгәннәремне шулай ук өйрәтергә тырыштым. Менә бүген күрдек без, безнең шундый күренекле ансамблебез бар, бөтен дөньяга билгеле. Шулай ук менә мин рәхмәтлемен, менә язмышка, безнең халкыбызның язмышына, безнең Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге булуына. Менә бүгенге кичәне Бәрмәнчек ансамбле һәм дә инде төп башкаручы итеп ул безнең мәдәният үзәге, Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге үз өстенә алды. Аның җитәкчеләре менә әйтелгән соңгы минем, әйтик, дәүләт ансамбленең җитәкчесе Артур Владимирович Поляковка, аның сәнгать җитәкчесе Эльмир Вафичевна Кашаповага, шулай ук мәдәният үзәге директоры Людмила Даниловна Белоусовага минем рәхмәтләрем бик күп. Шулай ук инде минем туган төбәкләрем Әлмәттән миңа котлаулар булды, һәм дә мин үземнең Зәй районыннан килеп котлаулар булуына да шулай ук мин шатмын һәм дә аларга да мин рәхмәтлемен. Барчагызга да бүгенге шушындый матур кичәдә катнашып, мине котлаулар өчен барыгызга да бик зур тау итәм. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк, диләр. Хәзинәгә тиң мирас туплаганыгыз өчен, Геннадий Михайлович, үзебезнең буын вәкилләре исеменнән дә сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Исәнлек, саулык телибез сезгә. Сүнмәс иҗат дәрте, тагын да сәләтле студентлар, укучылар, шулай ук саекмас илһам чыганагы. Һәм, әлбәттә инде, иң мөһиме, ныклы сәламәтлек. Юбилеегыз белән сезне! Һәм кабат сәхнәдә керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Макаровның 70 яшьлек юбилеена дип әзерләнгән җанлы, җылы тамашабыз шулай итеп ахырына якынлашты. Геннадий Михайлович, бүген сәхнәдән яңгыраган теләкләрнең, изге теләкләрне Ходай Тәгалә сезгә йөзләтә, меңләтә арттырып ирештерсен иде. 75, 80, 100 яшьлек юбилейларыгызны да матур иттереп, гөрләтеп сәхнәдә каршыларга язсын. Киләсе юбилейларга кадәр дип саубуллашабыз сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар. Исән-имин торыгыз.